Güzle Gunyel Güzgüsü. Güzle fikir yüzağına süz aşkışı. Canlı sülem, ihlas aralaşı. Güzge güz karaşıp tapşırığında. Kuturdu buranlar, titrendi nık imen. Titrenir hallerde de başımını imen. Yaşarga ümit bir yüreğim, tüzgine, ömürde, yürekte, siz minde birgine. Şundu yıllar bir jırımda yazıp koyulgan. Bugün kişikmesten hatırıma düşürdüm. İyi kişi yazmışları, mindigine sınavlarga duşar bulmay. Bir qarasang tabiqatdagi ofatlar kibik dolqin-dolqin sularga iltib bere. Bir qarasang qora o'rmonlar osha uzira. Bir qarasang quri chiqara, bir qarasang botira. Albatta o'zingdan tura. Yerdamchilar bo'lganda da o'zing o'tasin g'umringni da, yozmishingni da, bir kimni da qavatlamishi. Nik men bunday fikrlovlar bilan boshladim. So'ngroq anglarsiz. Tirantin o'ylar. Şulay bit, közge köz kuraşıp, tapşırının şirattağı şıxarılışın təqdimi de, olıp baruşa hem avtırı Zifa Nagayeva. Ak şımırtta ak sirin, kaysını min sena birin. Ak şımırttay ak siringe, bin qaşık bulup yerin. İsemiz Zifa apa. Selam yolladık. İyi qoraylar endi ekranın tığı yağında tanıdığız mı deyə itəsi kilə əyi küplər tanıdı. Küplər saq qaldılar. Bilgili özü həm bilgisiz bik matur mönlü tavuşlu özün şəlikli yaş yırşıların birisi Rişad dürüst anladığız Fazli Ahmetov özü bugün bizdə qonaqda. Rişad yuqarına şunday fikirlər bilə başlamadım. Bik oylandırdı mini silin yazmışın. İng birinci şiratta aytası kile, bu uyti bitkenlerini halıqa yakın aytası kile, hem bugünge Rişatını halıqanın kuz umuna eyde bastırıp koyasım kile. Uşlar bilen ütülüp tügül, küşler bilen ütüp. Rişat yazmışın bugün nişik dilbegege kolga ala iken. Keyifler nişik kine? Keyifler Allah'a şükür. Şap kildim. Eybet kine, Kozan yatlarından, Kozan şehrinden, Başakistan yatlarından büyük zor koyunlar seninle rap gidip. Көптен түгелгенә Салават Фатхетдиновның концертлары үтте һәм шул вакытта матур итеп шешкәләр мендергәндә сиңа Салават абый нәрсә дип әйтте, бик байтак кыналарда эшләп киттең бит инде син. Шулай бит, марай малай, шәп малай, моңлы тавышлы җырчы дип әйтте. Шулай бит, димәк син Марел ягыннан. Менә бу хакта. Мин тумышым белән Марел Республикасы Бәрәң районы Мазарбаш авылыннан. Тулы 11 класс тәмамлап, шуннан соң инде Kozan Devlet Medeniyet hem Sanat Üniversitesi'ne okura kirdim. Şimdi bizim kafedra jetekçisi, dosent, şimdi ustazım Fatxetdinov Salat Zakiyev. Ben Salat Zakiyevte şimdi bir köp yıllar işledim. Şundan sonra ben Maraydan bulgaş, o bana tege şunday kuşamat taktı. Barim alaydı. Kişi oylayın da tege, ben Marim alaydı geç, ben de tege, sen Maraydır indi de. Yok, min eytem koya bulsa da biz Mariel Tatarları. Biz Mariel Tatarları şunda tuğan, şunda üsken. Kolgan Tatarlardan bir nesebilen de ayrılmıyız. Şuluk grup adetler. Şuluk şulay tuylar da uza, şulay saban tuylar da uza, şulay yama yıllar da uza, borsa da şulay bir türlü. Üsken de, gayle de mina ihtibar verdim. Bir kim de jırlamadı deyip. Nik Rişat tağına şunday mınbarlıkka gelgen, koydan şunday selat iken bar burada. Әти, мәрхүмәләр җырламадылар. Әти әйтү генә буенча беләм. Әби, әтиң әни сәзрәк урманда җиләк җыганда, теге бурыннан гына моңланы бергән, бурын астыннан гына җырлап. Бурыннан гына ди. Бурыннан гына җырлап бергән. Әйе, әйе. Бурын астыннан гына. Ә менә үзеңне белгәннән бирле әти әниң дә ничектер җәлеп иткәннәр бит инде шушы игътибар белән. Aha, bizim bu malay jırlamaqta bit, jırlarga oxşagan dep. Alar qarar bilen kittingmi bilim alarga? Ala indi qaysıdır mizgilde, qaysıdır vaqtta mena men jırşı bolam degen aybir tudı. 4 yaştan jırlayım. 4 yaştan beri jırlap kelem. Indi mektep yıllarında
Мектепте окуган вакытларда түрлү конкурстарда катнашадырым. Жыр бейгелеринде деп айтыгын дүрүсүрөгү. Жунда катнашканда барган сайын биринчи орунда гран-прини алып кайтадырым. Андан кийин тагын экинчи жылга келебиз жырларга. Все, Ришат келди. Ришат келгеч бизге мында орун жок. Ошолай деп конкурстар шуулап коялар. Мен шундан соң китти давам ите башладым шул сәнгат турмушун. Көбүрөөк инде халык жырларына ыктибар иттик ул вакытта. Кыши жырларын теги Ямаха деген нелер бар ебит инде. Самай грайкаларда шулар бүлә ойнап шулар бүлә жырлап. Конкурстарда жырларда катнаштык. Аннан инде бик көп еллар колхозда эшләдем. Мәктәптә окуган вакытларда комбайнда эшләдем. 6 ел ма, 7 ел ма хәтерләсәм. Помощник булып эшләдем. Мондар старший да булып эшләдем. 10-нчы класстан соң инде комбайнда эшләмәдем андары. Әле спорт белән шөгыльләндем, 9-нчы класска көрәш белән. Әйтәм, көрәшергә бик җиңел үзем. Әйтәм, мине күтәреп бәрәләр, имгәне бетәм. Микрофон җиңелрәк әйтәм, микрофонга күтәрәм дидем. Шуңа күрә шуның белән өзімнің тұрмышымны сәнгәт ягына бәйләдем. Аллаға шөкер, инде 11-нче классты тәмамлап, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына укырга кердем. Салават Таифатдинов бүлегенә. Анда инде вокал дәресендә мине Рима Пайбрагим укытты. Аккомпаниатор Кирау Исатиев. Ömür uza, kulmek tuza, yıllar burasına sıza. Mal kuva koy bir kişiler, birbirsi uza uza. Sinden de kola bu dünya, ola minden de kolaşa. Her bir biz birken hıday, karşısına maraşa. Сала Зәкешті шерқан ғышлар алып, қанатланып шықтың да, барыс медиада байтаққына шәдің. Шулай бет, мені бұл аралық тұрында неші күнінде қатырлығылар сақлана? Әйе, Салават Абайда шіледім. Салават Абайда бірінші білімді алдым. Бірінші түгі зұр сәхнеге адымдар ясатты мені. Оның рахмат айтасын келі. Ендар енді барыс медиа компаниясы білен біргелікті шіледік. 7 ел бойы шіледік мекен шул тирәйінде. Шундан соң енді өз сәнгать тұрмышымны алып бара башладым, өзім алып бара башладым. Жырлар яздырып, жырлар үстінде эшләп, сәхнәдә концертлар қойып, ашай дәвам иттем. Менә инде ни өчен ерактан шулай киләбез, чөнки дә бар да тигез генә килгән кебек. Барысы да матур гына килгән, хәтта искитмәле 6 еллап колхозда да байтак кына эшләгәнсең, уңышлыгына матур еллар үтелгән, укылган, белемдә профессиональ юлдан, сайланган юлдан алынган бит инде, бу бик яхшы. Бик матур күренеш, ләкин нәрдә? Ниндидер вакыт аралыгында шул кадерле зур сынаулар килеп, иң беренче әлбәттә мин аны әйтер идем, синең кинәттән генә абыең якты дөньялардан китеп бару, бу хәлне күтәрә алмыйча әтиеңнең нерв киеренкелекләре белән вафат булып китүе әйтеп үтәрсең, һәм артабан инде 65 яшьтә генә әниеңнең дә фаҗигале бик шулай тормыштан китүе. Менә бу хакларда инде без синең белән тетрендерә торган яккарак, хәзрәк дулкын-дулкын язмышына килеп бәрелгән авырлыклар бу хакта сөйләп үтмәй мөмкин түгел, чөнки безнең телевизор караучыларыбыз синең бик килеп кергән вакытыңнан бик хуп итеп күтәреп алган тамашачыларыбыз бик күп. Аларга яңадан сине менә ул шул, менә шул Ришат Фазлиахматов дип минем якыннан илтеп җиткерәсем килә. Менә чыннан да якыннарын югалту ул ничектер менә күңелдән нәрсәне дә алып теге ташлыйлар менә шундый бер. Бит әти белән инде ләхәткә салу малай кеше өчен һәм мәбез дә барыбыз да салабыз инде дим. Америка иртәрәк киттеләр. Барда теге вакытта яшьрәк ием хәзерге вакыт караганда шулай бит. Менә шуны салу шунда ләхәткә салгач күз яшьләре тамы ул ләхәткә менә монда күңелгә эләгеп калды бик каты. Ничек әйтәсем килә?
Yıldan bitinde bir tuğan abimle jirledim. Onları etik gitti. Ondan eneyim erkeme. Şundan sonra indi abi eneyine, eneyse. Onlar indi jizney, onları etiğin ilkaşı. Redden gittiler var bütünüsü. Şuna göre benim şunun nesi yetesim kile. Şundan da İsen şokta kadirlere kirek. İsen şokta etiğen ilerini kadirlere kirek. Yakınlarını hürmet ettire kirek. Dünya kuğan bulabız dünyalarını. Bir туганларны хөрмәт итмибез, туганнар белән бердәм тормыйбыз, талашабыз, шуннан да дөнья куабыз. Мин шуны әйтәсем килә, барда бер бөтен нәрсә шушында кала, икегә бер җитә. Шул ләхәткә төшеп, әниятең салгач, шунда барысы да аңлатыла. Бик борынгы өлкән буын вәкилләре кебегрәк тә сөйләп җибәреп, халыкның шынчырында теге сине сагынган эле кирәк дәвер апалары, абыйлары да безнең телевизор янына якынрак килеп утырды бу гайбу минутларда. Ришат шулай дип беләсез килә, чөнки алар бик кадерле, хөрмәтле, үзе яраткан җырчының акылын һәм аңа таянырга телиләр. Яшьләрчә, үзенчә, менә син чыныккан да егет булгансың, менә син спорт белән дә бик матур баргансың, хәтта көрәш белән шулай бит барысында кулыннан килми. Шулай булган өстенә менә бу вакыт аралыгында сиңа шундый сынаулар килгән, хәтта ки гаилә корып тормыш иптәшең белән дә абынулар бик каты яраланулар кичерелеп, синең бу халәтеңдә ташлап китү дигән әйбердә булган дияргә кирәк. Менә юк килмәгән җирләрен дип әйтергә кирәк. Әле дә карап торасың, сөйләгәндә дә бик тирән генә фикерлисең. Синең шул кадәрле борчу үткәргән заманың ул син әнә боя Зифапаң әйтеп китте бит әле үшләр түгел кешеләр кирәк вакытта син үз-үзеңә үшләшүң, ихтияр кешеңне җиңә алмыйча хәмергә азрак бирелеп киткән вакыт. Ни шушы кадәрле сиңа аянычлы булды. Ни сине бүкте шул кадәрле, син кулларны күтәрдең бу бик каты нәрсә алдында, куркыныч әйбер алдында. Менә 2012 ел минем Акшым бер тәкъсирин дигән җыр белән башладым бит инде. Шул җырга клип чыкканы. Халыкка таныла башладым, халык таный башлады, рейтинг үсә башлады дигәндәй профессионал яктан инде мә. Шуннан соң әниятләрне югалткан бит инде. Әнин 40-ндан соң мин бардым бер концерт куярга. Бер концерт куярга бардым бер авылга. Ул концертны мин әйтсәм инде 3-нче тапкыр атмый әйткән булам. Мин тем бара кирәк, тишне кысып булса да түзеп, газны куеп чыгар кирәк халык алдында. Дәвам итәргә кирәк мин әйтәм. Болай булмый дип бардым шунда. Шуннан соң инде бу кыз белән таныштык. Инде бывший элеке хатын дип әйтик инде. Таныштык. Шуннан инде малайбыз туды, улыбыз туды Искәндер. Менә ничектер характерлар белән туры килмәдекме? Айрылырга туры килде. Узак кына күрешеп йөрелдеме, дуслашып, әле инде белмичә 3 ай гына йөрдек шул. 3 ай гына йөрдек. Бәлки бер-беребезне белеп бетермәбез микән, аңлап бетермәбез микән. Мин аны да гаеплесем килми, үземне дә гаеплесем килми. Менә килмәдек, туры килмәдек характерлар белән. Була бит инде тормышта төрле бер. Шуңа күрә мин нәрсә әйтәм. Җигитләргә киңәш әйтәсем килә. Җигитләр ашыгып үләнмәгез, төпләп уйлап үләнегез. Менә Адаш Ришат Туфатулинда бит инде үләнмисез, үләнми дип әйтәсез. Аның башы эшли, ашыгып үләнми, шуңа күрә үләнер Алла бирсә, үләнсен барлык җигитләребездә. Гомерлек булсын бәхетләр, шуны әйтәсем килә. Менә шул вакытта мен бит инде җырлаган вакытлар аерылгач менә нәрсәдер булды, күңел төштем шунда, күңел төшкәч әзрәк теге уйландым, әтиәниләрдә юк бит инде, поддержка да юк. Шул вакытта бер үзем калдым. Ике абый калды бит инде, абыйларның үзенең гаиләләре. Хәмергә бирелдем, әзрәк спирт эчемлекләр эчә башладым. Булды. Андан инде әзрәк татар сәнгатеннән, татар эстрадасыннан югалып алдым. Тайпылдың. Тайпылдым, әйе. Шул вакытта халык әзрәк оныта башлады мине. И онытып бетермәгәннәрдер әле. Бәлки бер 40% булса да Башкортстан ягында хәтерлидер, беләдер. Тормышны, терлекенен дә
seni bende digen Bala yoldan atlar edem Sen kireksin suyu digen Yaşırın serini saklarga, saklarga Yaş kişi tiz ora popüler bulsa Tecrübeden çıkıp da ite alam, başka tamaşaçılar fikrinde kovatlıyor alam, tizgine yıldızlık kilse. Bu nincedir ağırlıklar bile gine, ideoge şuşu haberlik ağırlıklar bile gine, problemler bile gine. Yumuşaklıkka, hamirge senin biraz yıldızlanıp gittiğinde alıp kilime deyip uylamıyorsun mı Rişat'ına? Yok, yıldız şerifle birkaç gün şerifle bulmadı, Allah'a şükür. Yıldız bulur için, ol jırlayı bilmezse gerek. Jırlayı bilmezsen yıldız ula. Jırlayı bilgen kişilerimiz bu özgünde. Ne için eni turunda şimdi fikirlev? Edi turunda, tuğanlar turunda şu kadarlık tüplü fikirler. Sportka karar, ağıl hücalığına mıhabbet. Ne için özünde şu kişi topmağansın? Ne için sen bügüldün şu vaxta? Ne işlep sen bir hamirge kalıp, mine bizde karılar yaşlar. Mine karı yaşaklar bugünden yaşlar. Kimdir bugün mine, bugün son bulmayı irtege ana kilesi bolsa, belki senin örnekte bizden şirketler davalarımız kimdir kumulun? Özüm kurganga köre, şuna köre halkka da şunu aytasım kile. Yakınlarını kadirlik, tuğandarını kadirlik. Şu kadirlik mine... kişini bulup da özünde kişi top almadın mı? Bulmadı. Hı-hı. Burada bir tege batıra kadar yol kerek deyip ettiler, yok etmeler bitin dana. Şuna köre min durmuş sandırdı. Mine bit özünün bit, min sorauğa bit yukkağına vermedim, hele bulayrak bulup gitmedim batıra kadar. Batır bulur için, sen bir tane bir kiyeş bu vakitte. Min batır deyip nersak aytasım kile, Жығылдым да, сындым да, көрдім да, өзімді қолға алдым, қолға алғаш, батыр деп саны келем өзімді. Қойшы вақытта сен күндерден бір күн айттың, Ришат, бас, тұр. Әлі сен бір әйбіреттер кеш болдың? Бірінші Аллаһ Тағаладан сұрадым. Мешіттерге жүрейін, жұмға намаздарын оқимын ба? Аллаһ Тағаладан сұрадым, Аллаһ Тағала ерден бер, ниетінің қабірлерін, орындарын жұмақта қыл деп сұрадым Аллаһ Тағаладан. Мен айтам, до конца концов мен айтам, нормальный хатын бер деп сұрадым. Bugün sıkında iyilenip Allah'a şükür aileyle oturam. Elim olsundan bir oylap hal edildi de buluyorsun mu ikinci sen? Nasıl bir anında köpten tanışayım? Hazır bir yaşlar ezrekine tanışalar, köpten tanışma, azgına tanışma. Ey de yaşap karik, ey de bir bulmasa bir bulma da yaşap karik. Mine bin bu evreni anlamadım, belki bizim devir kişileri bizi ona biter miyiz? Sizin anı. Terbiye biten. Mine bu yaşap karav diye ne evre bu? Eyle yaşap karav reuşu var ama Fazlı Ahmet Talip diye yaptı kızlar da karay bizden. Yaşap korau tugulin de jitken bizge Müslümanlarga dört katın alırga yer deyim. Siyu bile korar kılınan mı? Yaşap korau tugul deyip akıl bilen mi? Akıl bilen. Hazır sen hazır, ne kulemde akıllı deyip olaysan o zaman? Akıl bilen. Hazır tege adımlarda yasağında hazır yalgış bayakka tege barmağın ışığına tiyirip karayım. Hazır kub katınlar irilerini sanamıyorlar. Nişap sanamıyorlar. Hazır şu vakitte gına iteli. Bu kadar silü Rişat nişe yaşamadılar altı yakta. 33 gün hele. Sen gelirsin koştay kağınıp Özülüp özülüp beni sağınıp Ol şağında min de uylamam Mehabetten ernep yalanmam Yaratma sen Ey de yaratma Çıkma bar yoluma Yaratma sen Eyle yaratma Yüreğimde Benim yılıkma Dime bir Kungül kılına Barşı çıkma bar yoluma Dime bir Kungül kılına Barşı çıkma bar yoluma Mine sen hazır talpınıp Yağadan sahneye koydurğa buldun. Hazır mine psikologlarda şunday eğitim barı bitindi. Bir ışıklar yapılmış, ikinciler aşılmaydılar. Sen ütkenlerge yaptın diye bilesin ışıklarını. Şimdi ütkenler bile yaşar geramayın diye olga anıtılara gerek. Aldağı tırmışını uylap... Bütün rövüşün ne? Kulğa alıp... İyi, halkımızga, özübüzünün bulgan mınlarımızını, jırlarımızını böyle gitip yaşar geyasın. Mine şunu yoğurtasın kile. Özübüzünün halkımızga Halk jırlağan jırlarını, özümüzün grup adetlerini mine sahneye koydu. Orada bir sahneye koytarası kile. Mine sizin şurada bir bütün türlü kişi
Концертка тоқтай эле биздин шүрүтмөгөн син эле мен узатмалы бек. Билем, жок, мен биз кичине битинде бул вакытта сиздин концертларга тиги жүргөн бар битинде тиги телевизордон көргөн бар. Спокойно тынычтып, матуриттирип, киши уйланып концерт карап отурат эле. Азыр концертка бара, бейрамга, ниндидир бейрамга бара киши, тойго барган шекилде бара. Тиги культура ягы татар сангатында окса деп айтасың ким? Мен бу уяклап сени тыңлыйсы келе албетте, яш кишинин тогушун ни алып менерге жыйына, сахнага нинди имидж дебиз битинде, нинди стиль менен менесин келе, хатта гарча кийимдериңне уларга керек болуп чыга азыр яңа Ришатны биз билген һәм әле бик биле битермеген яңадан кабул итәсе Ришатны ничек үз алдына китерәсең син сахнада хәзер? Тиги ялтырак, пултырак әйберләр түгел, сикереп бие торган түгел, строгий, тәртипле, приземленный, шундай кеше деп менә халыкка яңадан тәкъдим итәсебез килә. Күчергешең бармы берәр? Кемгә карабырак? Юк, юк, үзең генә беләсең. Бер кешедән үрнәк алмыйм, мин карыйм, күрәм, күзәтәм, үзеңне кем булдырырга кирәк. Мин инде менә булачак яшьчыларга да әйтәсем килә шуны. Кешене кабатлап, булган җырчыны кабатлап, аның җырларын җырлап кеше булмый. Үзеңне табарга кирәк. Бүгенге эстрадага клуб варианты килеп керде. Шулай бит, менә урам концертлары бара. Менә урам концертларына карашың ничек синең яшьләр төрлечә уйлый. Бүгенге сәнгатькә ничек карыйсың яшьләргә? Берәр төрле үзеңнең нең бармы синең әйтемең моңа әллә үтәргә тиеш иде сәнгат моны? Яшьлек, яшь күз белән, яшь колак белән ничек уйлый, Ришат? Безнең татар теле оқыса башлады. Күпләребез, күп яшьләр урыслаша башлады. Исеме татар булса, теле урыс. Менә шуны әйтәсем килә, күбрәк тәрбиядән тора. Әти-әниләре барда бер урыс илендә яшәсәк тә, син Башкортстанда яшәсеңме, Татарстандамы? Барда бер син татар икән, татар телен бергә тиеш. Башкорт икән, башкорт телен бергә тиеш, шулай бит. Урыс икән, урыс телен. Урыс теле общий инде. Килешәсеңме син? Безнең эстрадада, соңгы еллыкларда аранжировщиклар көнбатыш жырлы музыкасын, күншығыш күйлерін біздің міннемі деген сөздерге салып, жыралып шығала. Міне бұ яққа, күйлер яғына не өлі Ришат, бит бақсаң әйленесі білен, жұнды жырлар әйленіп отыра. Күйлер көбірек қалғышан керек ол, мен ойлауымша. Мен де тегі Восток яғынан, тегі Европа яғынан бізді алабыз енді. Чүнкі Өзі біздің іздеп қарайбыз. Көпке кетті түгіл ме? Міне бұлай тіріп бейуілер. Ие, тегі бұл аранжировканы іздеп қарайбыз, бұнда публиканы іздеп қарайбыз. Мұндай аранжировка іздеп қарайбыз, бұнда публиканы іздеп қарайбыз. Міне барда бір алтын орта бола. Алтын орта бола, түмін әшінді ұқтара керек. Барда менім, олам мен міне современный стилді бейтеген деймі бүгін сүкінде. Олам көзі бізші қалықша. Барда бір современный стилі қарата, қалықша стилі біз. Өзіңізге көңілге қындырам. Мені сен елесің аранжировкаға? Сен өзіңе салмайсың бетін аранжировкалар ең? Сен айта аранжировщик. Юқ, мені бұлайрақ аранжировка бара бұл жаға. Бұл сөздерге мені шылай деп ішілей біздей. Бәхес әшем, мен талашам. Хам талашын ақырында женерге тиеш кім? Мен женгем барда бір. Мен женгем дегенде сен Ришат бұған қайтасың. Ағым мен жыршы женгсегіне, демек ол пішіп еткен мені шушы ризықны шын-шында өзі тілегенше алып барып жеткіресек. Әгер де енді мен аранжировщикларына ұрышырға шығып отырмағанмын, мен оларға бейіқте ұрам білен мінәсәбеттемін. Ләкин мені жырының келешегі шынардан тұра. Халықшан жырларына келген жырлап, сен ұзақ алып шыға алмай, интік мән мекен деген ұрларын? Жоқ, халық жырлары өтірлісі бар. Әкірінде бар, қызуы бар. Оны бет сайласам бұла. Ал бет енді концерт бойы халық жырлары демеген бет мені. Алла берсе мені тілек бар әлі сіздің де жырына алып жырларға, сіз жазған жырына. Репертуарға. Бізде бет жыршылар бек көп қазір. Хәр жыршының өзінің публикасы. Мені көпләрі біз зарланабыз, нешіліп зал жия алмайбыз, нешіліп халық келмей, тамашашы келмей бізге. Тамашашы мен ойлауымша халық ол бүгінгі тұрмыш бек ауыр бейді. Шуннан арынып концертларға ял етерек келеді. Барда бір ял болырға тиеш культурный ял. Сәнғатыны көтерем дейсең, ол халықтан тұра көбей бір. Халық культурный болса, артист тағы да культурныйрақ болып, халыққа культурызын көрсетті. Мен сенің орында жауабыңа мұны да құшып әйтірейдім. Зиялылық көбейсін үшін сәхна бейгірек. Сәхна бейгірек болғаш, жыршының зиялылығы да бейгірек болырға тиеш өскенім. Шулай ма, Ришат? Бізден үрнек алылар. Міне, шуға көре ағарту үшін енді. Мұнда үске яқ.
Сәхне арты тормышы, бүтән тормыш ул. Сәхнәдә, син сәхнәдә, син барда бер халыкка. Мин теге әйтмим, тегенең кастына йөрмәгез, моның кастына йөрмәгез. Тегендә булмас, монда булмагыз. Халык үзе сайлый, үзе җырсын, үзе белә, үзе күрә. Миш башында утырып сайлый алмый бит. Кайдандыр чыгарга, кайдандыр күренергә кирәк. Менә интернет ниш ниде роль уйный. Йогынтысы сиңа яхшы яклап, начар яклары. Интернетка караш инде. Менә бит инде бик каты хәзер сез үз алла рекламалар. Үзегезне сез иң беренче сәхнәгә кадәр дә шунда тыйымлап, менә елмайып куйдың, чөнки интернетсез хәзер бер никадәр. Аннан икенче сорау бирәчәкмен. Сәләтле балалар бар. Менә шул 6 шар ел комбайнда эшләп калган елларындагы кебек авылда торып калганнар бар. Бик каты ярдәм кирәк. Яшьләрне чыгарырга. Бу хакта ничек уйлыйсың син? Кирәкме ярдәмче? Кеше үзе генә менә бик кыюгына сөйләп утыра, Ришат, бу турыда нәрсә уйлый икән диярләр. Әллә шундый мин шәпмен, мин булдырам, менә бардым да чыктым да алам да мин халыкны. Шулай гына буламы? Әллә юк? Башкортстан ягы талантларга бик бай. Күпме шәхесләр чыккан шулай бит, күпме легендалар, дахилар, күпме. Мин шуны әйтәсем килә. Her ауылда, her районда, her шәһәрдә таныклар бик күп. Мөмкинчелек юк. Мөмкинчелек бар, кайберләрендә финанс юк. Җитүетми финанс, финанс кирәк. Финанс кирәк. Кайбер кешенең таланты бар, ялкау. Юк, килер бер абзый. Менә сиңа башкасы бер акчаны бирер. Калганын җырлыйсың, киенәсең, кисәкең. Нәрсә телисең шуны эшләр исә, син үзеңне бирә аласыңмы сәхнәгә? Ул тота белмей, җырчы тота белмей яхшы. Җырчы җырларга тиеш. Барда бер һәр җырчыны булырга тиеш. Профессионал яктан карасак, продюсер. Продюсер нәрсәгә продюсер? Ул сине порядок какой бөтенләй бирен. Мин дөресен әйткәндә, спонсор булып та син югаларга мөмкинсең. Бик дөрес фикер яңгырады әлегенә. Интернет шелтәләргә килгәндә, мин нәрсә әйтәсем килә, интернет шелтәләрен бик яратам, бик рәхмәтле мин интернет шелтәләргә. Анда да әйбәтендә язалар, нашарында, яхшысында. Бик каты. Ямандап та. Берсе кайчан сиңа нарушниклар кидереп алып киттеләр әле. Шан какты бетен халык. Алып киттеләр инде. Бик каты приставлар килеп, Ришатны кыландырып алып китмәсеннәр. Бер заманы бик каты суд юлларында да йөрәтүр килде ахырысы сиңа. Хәзер ничек инде синең килеп чыктың менде син бу кыйын. Әкенләп тынычланабыз инде, Аллага шөкер. Барда бер баштан үтә торган әйбер инде ул. Әйтәләр бит, үлеңгече башта уйладым, шуңа күрә дөрес фикер. Араларда шикләр тумасын, көнләшүләр бер дә булмасын. Мин һәрвакыт синең яныңда, яратам бит тагын-тагында. Серләреңне миннән яшермәм, юк барларга борчылып йөрмәм. Мәхәббәттә янмый кем генә. Сиганым иркәм син генә, серләреңне миннән яшермә, юк барларга борчылып йөрмәм. Мәхәббәттә янмый кем генә, җан сиганым иркәм син генә. Хатын-кызга синең нинди мөнәсәбәт? Син нинди таләпләр куясың хатын-кыз алдында. Синең идеал нинди хатын-кыз? Мөхәббәткә нинди карашы? Менә бу тәңгәлдә хәзер яшьләр алга инде. Якынрак килә экранга, Ришатны тыңлыйлар. Матур кызларны бик яратам, күз белән яратам. Дөньяны матур әйтәләр. Шуны әйтәсең килә, теге бит инде мужик кеше бит инде карый соклана, һәр матурлыкка бит инде. Безнең табигать шундыйдыр инде. Барда бер матур кызлар күрсә, миңа дөнья матур шикелле күренә. Матур кызларның матурлар туйда кирәк, акылы көндә кирәк дигән. Әйе, теге матурлыкны әйтәм, теге тышкы кыяфәт. Менә тагы бер әйбер бар. Кешене беләсең килсә, нигезенә барып кара диләр. Нигезенә. Ие ничек тыштан тышкы кыяфәте кешене шундый. Ие ишенә керәсең, ие ишен инде. Ишке дөньясы шундый кешене дип. Чиста мәпәктә. Хәзер әйтәләр инде беренче тапкыр өйләнгәндә өйләренә бармадың моны. Менә шуңа күрә ишке дөньясын теге белер өчен кешенең өен нигезенә кирип карау кирәк дип әйтәләр. Сезнең шикелле, безнең әниләр шикелле, кызлар бик әс. Барлык белән генә санаулы. Әнидән генә, әни мәрхүмәдән генә чыгып әйтәсем килә. Әти бит инде нинди халәттә генә кайткан булмады. Салмышта кайтадыр, теге төрлесе вакыт буладыр бит. Дүрт баланы күтәреп чыгып китмәгән бит, оят булган элек.
Hazır zakon üzgarda hatun kız yağında kubrak zakonlar. Kişli bulup kılanalar gına alar toğan kayım. Hatun kız her vakitte sizinin kişli kullarga dayanırga deyip hıyalda yaşiler alar. Her bir size şuna kure neşekine bulmasın hatun kızga münasebet her bir iratının uzunşe. Lekin nerede bir iratını da minali işitkenim yok. Sinde şulay iken korap duram. Ey yüzüm de min gayipli buldum indi diyenin. İtmeyler bir dolar. Hem şulay kodum kızlar. Şuna kure min indi ulim her bir kişinin özünün kumülü bilen. Min gider toyumlu olurga deyiştir deyip ulimin. Şuna kure Rişat'ta da andı harbarlar. Nu, neşik de beytim indi. Rişat Fazli Ahmetov kilgeş kızlar yaratatır gancışı. Biraz bu tema kıvırdatıp koramışı senin kumülü bulum bir bitindi. Şuna kure sallar. Hazır üstünde min bir bekirli kişi. Allah'a şükür hatunum var. Hatunum İlmir'in bir hürmet etem. Ул да мин хөрмәт итә. Инде бу федерация спорта да шәйдерә. Әйдә Ришат бергә эшлек дип эшеннән китте, минем белән бергә эшли башлады. Әле менә ни хумаша улый сиңа тормышта? Нушар гадәт кайр вакыт мин теге 6 ел белән әйттә җибәрәм. Менә шулар бар инде. Ул туры сүзлек. Әйе, шулар бар кызып китсәм. Но тиз кызан тиз сүрләмә шундый кеше. Теге ни түгел. Ашуны узак сакламыйм, ашуны бер минутта бетәмим ашу. Сине кебетә дә бит ул тиз капыл кызган вакытта кемгәдер бик озакка кала. Шулай дип уйлаган. Үкәли торган кеше түгел мин, үкәләп аны кеше үкәләп мин нәрне. Ул үкәләп дә турудан ни юк. Нәрсәгә үзеңнең күңелеңә җыясың эшәклек. Иң яхшы сыйфаты нинди дип уйлыйсың, Ришатның сиңа яшәргә ярдәм итә торган? Бер ничә бәлки синдә бардыр. Әйдә бер мактанып алыйк әле. Менә миндә ике бер кешеләй бер. Ул берсе жиылган ашуны мен мунчашны мунчада шабынып чыгарам. Сибиркләр белән. Икенчесе җырлаганда чыгарам. Мен шуннан бүтән ашу бетә мин. Көн дәвамында иртән тордың? Иртән тордым, иртә белән завтрак. Шуннан соң инде эшләр буенча йөрибез, обед итәбез дә. Обедтан соң инде инде ашам ише, атна гыштап спортзалга йөрибез бит инде. Спортзалда күбрәк булабыз. Спортзалдан соң инде кайтып тормыш иптәшем белән кайр вакыт сөйләшеп утырабыз эшләр буенча, кайр вакыт берәр матур сериал, кино карыйбыз. Шулай бара инде, дәвам итә тормыш. Киләчәктә Ришатның ничек күз алдына китерәсең син? Ул менә синең күз алдында ничек? Бу хыялланырга кирәк хәзер инде. Әйдә, хыял турында. Менә Башкортстанда, Уфада бер 20 көн теге яшьләр үзәгендә утырып, заллар үземне газетаны куясым килә бер хыял бара шул. Аллаһ берсә. Бардар Башкортстан халкын бик хөрмәт итәм, яратам. Чөнки Башкортстанда Жырны жырлый белә торган, моңны ишетеп тыңлый белә торган халык яши. Менә ул дөрес. Шуңа күрә мин монда килгәч, жырларга сәхнәгә чыккач, Башкортстанда алкышлау да бүтән төрле. Бүтән төрле каршы алалар, бүтән төрле менә бардар бүтән төрле аерыла халык. Татарстанга караганда Башкортстанда халык бүтән төрле. Дөньяда иң куркканың үзең генә калган вакытта син үзебезгә бит инде без сораулар бирә торганбыз. Шул вакытта син сине гомумән киләчәктәме, бүгенме ни куркыта? Ну, картаймыш көндә бүтән нәрсәң булып бер үзең калу калмаска кирәк. Менә бүтән нәрсә бар, байлыгың да бар, нең дә бар. Янә шәндә кешем булмаса, балаларым булмаса, поддержкам булмаса, иң авыр нәрсә шулдыр мәймиш. Түп түгәрәк бәхетле мендә кайбер кеше. Синеңчә ул нинди Ришатта түм түгәрәк бәхетле булганда, җырлары белән бәхет төшенчәсен ничек итеп аңлатыр иде икән? Һәр кешенең үз бәхете. Ул бәхетне кешедән сорап белеп тә булмый, ул сиңа үзе дә әйтми аны. Шуны әйтәсең бирә. Мин бу көндә бик бәхетле кеше, нәрсәм белән, беренчедән саулык сәламәтлегем бар, яраткан тамашачыларым бар, яраткан хатыным бар, яраткан туганнарым, дусларым бар, иҗат иткән, хөрмәт иткән менә сез бар. Менә шуның белән бәхетле. Бик зур рәхмәт. Ришат, синең белән сәгатьләр буена сөйләшеп, хәтта гәпләшеп була. Синең холык фигыл хәтта гәпләшә торганда дип әйтәм, кайбер мәсьәләләрдә мөмкин иҗат буенча бик чөнки кеше үзенең фикерен әйтә белмәсә, анык кына иште булган фикерен дәлилләп күрсәтә белмәсә бик авыр була. Гәпләшкәндә әйтәләр бит инде, урыслар да әйтәләр, аның шыны өскә чыга шулай бит. Шуңа күрә күңелеңнең матур ягын ашарга тырышып сөйләшү булды. Ни вәгъдә әйтәсең Башкортстан тамашачысына? Бүген менә син киң капкаларын ашып, матур иттереп, яңа сугыш белән безнең Башкортстаныбызга сукмак салып тормактасың. Ниләр вәгъдә әйтәсең сине яраткан, электән белгәннәргә, бүген генә килеп яңадан таныганнарга, Башкортстан тамашачысына? Башкортстан тамашачысына мин шуны әйтәсем килә.
Бар әле біздің халқыбызда жыршылар. Бітмеді әлі біз. Бар жырлаушылар, бар жыршылар. Шуңа көре, ике бір ол. Мен сізге шуны айтам. Татар мамы болғанда, өзі біздің татар тілі болғанда, татар дейіні болғанда, халқыбыз болғанда, әлі бізнің сәңгәт тұрмышы бітмес, дауымланып қына барыр. Алла берсе енді концерттар бірге келгеш, келмеші қалмағыз, бірге көрішіп, яғынырақ, оралашып, танышсақ, шуңнан да рахаты жоқ. Bu yasını bilen, tabiqatı bilen, küreş vakitlerinden kalan Rişat, kumili bilen, big boy takını kurgan abzilardı fikir yırtatırgan Rişat, gelişekke büyük matur ümitler bağlağan, yana yıllar bulup atlarga uzine şanış tuplağan Rişat, Fazli Ahmet bilen işraştık. Eyken idim işyeli tapşırın başında, uzi bilgili, uzi bilgisiz. Azgına miktarda, azgına kulemde de seni yanadan qaytarıp, nindidir yaqlarını aşıp, Başqırtıstan tamaşaçısına tiraya ülkeler, tuğan tilli qariyalar yaqın aytalğan bolsam, Zifapan bugün big shot bolır. Yeah. Rişat, hem eytesi kilesine, alda seni kütsün şunday uñır. Bütün burşularını sızıp, yaşar işin sahnede de turmuşta da big bəxitli bolıp. Amin, amin, şay olsun. İndi Туан тіл телеканалында рахмат айтасым келе, Азиф апа сізге Алланың мың рахмат деймін, шын айтасым келе. Солай көрісіп, жүрегесін. Әлі әбіш айттыңыз, жырларыңызды жырлаймыз. Құрметті телевизор қараушыларымыз. Әйе, біз көп уақыт, бик көп мақсаттар, алға пландар сызып қоямыз. Ә Құдай тағала ола да күндерден бір күнді келіп, барысында сызып ата. Шул уақыт аралығы үшін. Алда өзіңді сызып атмас үшін. Rişat sana da bizni yaratıp qaraған tamaşaçılarımızga da aytır fikrim şul. Şırnağan niyetlerimiz, uylarımız, maqsatlarımız bizni yorliqağan Xuday Tağalanın tilekleri bilen awazdaş bolsaydı. Eylene dünya eylene, tuqtap qına qalmasın. Eylene ve birini tügel, eylendirip salmasın. Big zor rahmat Tuan Til telekanalına Zifa apa sizge. Allah versin. Siz yazgan jırlarında, jırlarga nasip etsin Allah taala. Sahnelerde yondurup konsert barışlarında Rişat Fazli Ahmetovni körerge alda. Sizge de bizge de, hamma barchamızga da nasip eylesin.